11 август жымға көн шығарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда Соба Докыннары телевидениесі. Атына информацион студиясынан сізді мен Райля Ғайләбені сәлемлейм. Исәмісіз бүгінгі шығарылышта. Урақ 2023 тулы күшінде куәтінде. Умарташылар үшін бал спасы яқыннаша. Россия милли проектінің бірінші объекті Қосқаш елғасында көпір түзіклендірілі. Милләтімнің яқты құяшы син. Deyip kürəşçilər Oysaf Ғалиевны искә алдылар. Хәзер барсы хакында да тулырак. Районыбыз кырларында урак өсте дәвам итә. Игенчеләр көнне төнгә ялгап эшлиләр. Яз һәм җәй башындагы һава торышы борчуга салса да, иген уңышы канәгатьләнерлек. Шул ук вакытта киләсе ел уңышы өчен дә нигез салына. Шәшүлек орлык сыйфатының нинди булуына Россельхозцентр белгечләре зур өлеш кертәләр. Райондагы һәр басу алар контролендә. Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Саба бүлекчәсе белгечләре бу көннәрдә басуларны апробациялау эшләрен төгәлләде. Апробациялау исә орлык шәшүлеген, аның сорт чисталыгын, үсемлекләрнең типиклыгын, авырулар белән зарарлануын һәм кырткычларның зыян китерүен билгеләү максаты белән кыр шартларында тикшерүдән гыйбарәт. Һәр 50 гектарга 10 участок билгеләнеп, шушы параметрлар буенча бәяләнеп, кыр журналына тутырыла. Шулай ук моның өчен телефонда махсус программада эшләнгән. Һәр басу буенча мәгълүматны шул программага кирип тә карарга була. Бу басуны алсак та, башка басуны кушып әйтсәк тә, быел, конечно, күбрәк куркытты. Но мен әйтәрем, бу семәнә басу булгач та әйбәт инде, потому что семәнә басуына яхшырак карау кирәк. Но в общем алганда дагы урожайность әйбәт булгач бөтенебезгә шатлык инде. Әйбәт дип хәзерге вакытта уртача дип санала инде 30 тирәсе булачак. Күп җирдә шулай. Шуның өчен сокланудан башка мөтен бер нәрсә бу басулар белән. Орлыкта булачак икән, Аллаһка шөкер. Теге курыккан орлык булмас дигән куркулар артта калды, ансәбәт булды инде. Елдан ел Урта Сабаның орлыклар үстерә торган басулар инде. Монда опытный участокларда була, шуның өчен монда туфрагы да гына әйбәт Аллаһка шөкер. Теге шүптән дип әйтәм инде, шүптән анда әйбердән орыну кирәк безгә гылам. Урожайностьтан да важно бүтән засорительләр булмавы. Орлык орлыкчылык күзлегеннән караганда инде. Күрәсез, монда абсюк та юк, билчән дә юк монда. Россельхозцентрның Саба районы бүлекчәсендә эшләүчеләр семенәгә алына торган басуларны йөреп чыкканнар. Хәер, аларның эше булар белән генә шикләнми. Амбарларның торышын да контрольдә тоталар. Орлыкларны лаборатория шартларында тикшергәч, хуҗалыкларга рекомендацияләр дә бирәләр. 3700 тонна орлыкны тикшергә тиеш. 4500 гектарда апробациялар үткәрергә тиеш һәм 65 мең гектарда үсемлекләрне җәй буе, кыш буе мониторинг үткәреп тора тиеш. Бу задание безнең төп безнең инде эш безнең. Басуларга килгәндә, в основном инде яз көне күчини вакытында да бетә инде шүкләрне каршы көрәш буларга кирәк була, бик каты гына вакытында үткәрергә кирәк, чөнки иртәрәк эшләсәң моны шүблән битереп булмый, соңра калсаң уже культураль үсемлекләргә зыян китерә мөмкин. Аннан соң инде безнең ерта язда курткыч бөҗәкләр үзләренең башка каталары инде, анда аларга каршы әгәрдән аларның порог дип әйтәбез инде. Артык порогтан узып китәләр икән, без анда угы белән креатив булабыз инде. И аннан соң безнең үсемлекләр уже турып калган вакытына китә башлагач, болезньлар, авырулар башка ката. Һәм аларны да без исәпкә алырга тиеш, әгәрдән алар туры шулай ук көчәйеп китәләр икән инде, туры без аларга каршы эшкә тиеш булабыз. Хәзерге вакытта районыбыз хуҗалыкларында актив рәвештә көзге уҗым культураларын эшләшү өчен орлыкларны чистарту һәм калибровкалау эшләре бара. Шул ук вакытта алдагы ел уңышына да нигез салына һәм орлыкларның торышы буенча Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең Саба бүлекчәсе белгечләре биргән киңәш тәкъдимнәргә таянучылар оттырмаслар. Август муллык айы. Әле алай гына да түгел, бәйрәмнәргә дә бай ул безнең август. Бал, алма спасы халкыбызның борынгыдан килгән бәйрәмнәре. Бал айыртыр, бакчаларда алмалар өлгерер чак җитте. Бал спасы ел сайын бер үк көндә 14 августта билгеләп үтелә. Ә без бәйрәм якынлашкан көннәрдә умартачылар белән аралашып, быелгы уңыш белән таныштык. Мен хәзерге вакытта умарталарны кышка җыю белән шөгыльләнәм. Балларны суырттык,
Хәзер кышка уяларны кысабыз. Менә үрчемле рамнарны калдырабыз. Менә быел әле үрчем күп, иртәрәк тә җыярга. Җаваплыгы шикләнгән Сабай җәмгыятенең Мишән бүлекчәсендә 150 баш умарта бар. Баш умартачы Алмаз Таҗетдинов, аның ярдәмчесе Фаил Таҗиев. Эш 11 ел элек 80 умарта белән башланып китә. Алмаз абый уяларны үзе ясап, аның санын тагын да арттыра. Урман хуҗалыгында эшләгәндә Ильяс дигән директор мине чакырып китерде дәген. Әйдә ди, Алмаз абый, пасека ашабыз, кайтмыйсыңмы диде. Мин узак уйламадым. Минем яраткан шөгыль, яраткан эшем ул. Өйдә кырт асрадым. Минем быел 31-нче елым кырт белән шөгыльләнгәнемә. Шуннан кайттык, тип-тигез җиргә казык каккандай, шушында пасека урнаштырдык. Складлар, зданиялар төзүделәр. Биредә бал кортларының карника белән карпатка төрләре үрчетелә. Аларның төп өстенлеге тыныч холыклы булуда. Бал кортлары гаҗәеп җан ияләре. Алар турындагы фактлардан таң каласың. Кортларга карап, нинди һава торышы булачагында белеп була. Иртән уядан чыкмасалар яңгыр, я давыл көт. Кояшлы көн булганда бу хезмәт ияләре уңыш җыеп калырга ашыга. Һәр уяга керү юлында сакчы корт тора. Бал җыеп шактый авырайып кайткан туганнарын каршы ала. Үз йортын шит кортлардан саклый. Кайдан, нинди уңыш җыеп кайтырга мөмкин икәнлеген алар бер-берсенә хәбәр итә. Менә без бал айыртканда элекеге бабайлар способы белән эшлибез. Яңалыклар юк бездә. Газда тора җылы суыбыз, шуны пычакны җылытып алабыз дагын, шуның белән эшлибез без. Бал кортының балыгына түгел, чагуы да файдалы. Мондый дава ысулы апитерапия дип атала. Иң мөһиме кардиологик, неврологик ширләргә шифасы бар. Ревматизм, тире авырулары да корт агуы белән яхшы давалана. Шулай ук эндокрин системасының дөрес эшләмәү вакытында да бал кортының агуы булыша. Ул эчке секреция безләренә тәэсир итеп, гипофиз, бөер өсте безләрен, калкан сыман безне, аш казаны асты безен, җенес гормоннары җитештерүче безләрне яхшырак эшләргә мәҗбүр итә. Апитерапияның күз, тамак, борын, колак авыртканда да нәтиҗәсе бар икән. Әлеге умартачылыкта бу юнәлеш буенча да эш алып барыла. Пасека уртасына үзебез өчен генә апидомик ясап куйдык, җайлы гына, тиз генә итеп. Аста безнең 4 уя утыра, бу якта 2, теге якта 2. Шул китаптан, интернеттан карап күрдек тәген. Сулыш органнары авыртучыларга булай дагын авыртмаучы кешегә дә Җылы һәм уңай башланган җәйне салкынча һава торышы алыштыру, аннары башланган эсселәр умартачылыкка сизелерлек зыян салды. Быел бал чыгышы узган ел белән чагыштырганда бик аз. Бәхеткә хәзерге вакытта табигатьтә табыш әйбәт. Бал кортлары клевердан нектар җыя. Умартачылык үзе бер аерым игътибарга лаеклы өлкә дип әйтергә кирәк, чөнки аның эше җиңелрәк түгел, кеше хезмәте күп керә. Шулай һава торышы да тәэсир итә. Аннан алган продукция үзе бер уникаль һәм файдалы яклары белән безгә билгеле. Район буенча безнең районда 340лап пасека исәпләнә, шуларда 5000-нән артык я бар. Төп безнең ялар ул шәхси хуҗалыкларда 4000ләп тирәсе, һәм калганнары ул безнең авыл хуҗалыгы оешмалары барысында оешканнар. Без бүген шул бер ире хуҗалыктан берсе Мишән хуҗалыгында булдык. Безнең шулай сатыш хуҗалыгында һәм нарты хуҗалыгында иң күп баштаннар дип әйтергә кирәк. Шулай Юлбатта безнең шактый умарта ялары бар. Бала килгәндә хәзер безнең как раз бал аерту чоры бар инде. Менә без инде даими аралашып торабыз умартачылар белән, шулай дуслар, туганнар арасында да бит бар безнең таныш умартачылар. Басу кырда агрохимик препаратлар белән эшкәртү булганда хуҗалык җитәкчеләре үзләре телефон аша кисәтү ясый. Умартачыларга калган проблема дип әйтергә кирәк.
икенчелек булгач инде төрле бизәкләргә, авыртуларга каршы ниндидер агрохимик препаратлар белән эшләүсез булмый, ансыз булмый дип әйтик. Безнең инде әйтик район агрономнары, хуҗалык җитәкчеләре инде алар инде ошо умартачылар белән даими элемтәдә күпмедер үзләренең элемтә урнашкан ул яктан. Шулай ук безнең, например, әйтик басу кырларда берәр эшләр алдыннан, кимендә 3 көн алдан алар игълан итәр аларга. Һәм инде менә безнең быелгысы елда инде андый район буенча андый үлемнәр бал кыртлар арасында инде андый официаль рәвештә теркәлмәде. Ул менә шу ике арада булган элемтәнең инде файдасы бар дип без күрәбез. Умартачы иң борынгы һөнәрләрнең берсе. Алмаз абыйда умартачылар нәселеннән, бабайының коралларыннан музейда барлыкка китергән. Бу экспонатлар якынча 1930 елларга карый. Бабайның атасы Таҗетдин корт асраган. Элек без бәләкәй вакытта умарталар да күбие, инструментлар да күбие. Шуннан искинең төбинең шырмасына менгәнем, таныш әйберләр күренде. Һәм мин ул шырманы бөтенесен, нинди умарта әйбере бар, бөтенесен җыйдым дагын, мәйтәм, булар бит инде тарих. Шуңа күрә пасикага алып килдем дә, менә шундый бер кичкенә генә здание иттем. Пускай торсын шунда дип, менә шуларны урнаштырып куйдым. Менә иң ние медагон. Агач медагон менә әйләндерә торган. Менә әйләнә дәген. Агач медагон. Менә монысы тепен, бал тепәне. Ничек ашыла, бик катлаулы ябыла. Монысы рам кыра торган әйберләре. Менә битлекләр. Менә шуны киеп, элекеге битлекләр булары. Менә 2 битлек. Бу тубал. Тубал. Менә булар шул тубалның ниләре, заготовкалары. Менә барыбер булган, үз вакытында сүз кышы да булган. Менә шүмеше булган име, стамискысы, бизе. Менә монысы рам ящиге. Безнең хәзерге рамнар горизонталь формалы дип әйтик инде. Менә элек булган, менә шундый озынча рамнар менә монда төшеп утыра. Менә нинди озын булган. Җәйнең һәр айының үз исеме бар. Июнь шәшәк, июль җиләк, август алма һәм бал айы. Быелгы августтан да бал исе килә. Ә бу тырыш бал кортлары һәм умартачыларның хезмәт җимеше. Россия милли проектлары Татарстан Республикасында тормыш шартларын уңай якка үзгәртүгә зур мөмкинлекләр бирә. Аккүл һәм Казанчы Бигәнәй авыллары арасыннан агучы Каскаш елгасы аша салынган күперне капиталь төзекләндерү шул проект кысаларында башкарыла. Бу зур эш проектның Саба районындагы беренче объекты. Илдә һәм республикада милли проектларны тормышка ашыру буенча эш уңышлы дәвам итә. Алар туктап тормый, график буенча алып барыла. Аккүл Бигәнәй белән Казанчы Бигәнәй авылларын тоташтыручы Каскаш елгасы аша үтүче күпергә Россия милли проекты программасы кысаларында капиталь ремонт үткәрелә. Әлеге эш апрель айында старт ала. Хәзерге вакытта күперне тотып торучы иң төп терәкләргә ремонт ясала. Яктырткычлар ремонтланып, аларның резиналары алыштырыла. Күперләрнең аскы һәм өске өлешләре бер үк вакытта ремонтланып килә. Хәрәкәтне туктатмас өчен ул бу күпердә аеруча күп, күперне икегә бүлеп, баштаның яртысын, аннары икенче яртысын ремонтлауны күп күрә төзүчеләр. Күпер өстендәге эшләр белән бергә күпер астында конуслары югый бу күпернең. Хәзер шу проект кысаларында инде яңадан бетоннан эшләнгән конуслар ясыйбыз.
ташу булса да, опоралар сакланачак инде. Хәзерге вакытта 20-дан артык кеше эшли. 20-25 2-3 техника постоянно объектта эшлиләр инде. Күпер төзүчеләр сынатмыйлар. Бу бригада бик күптәннән эшли инде. 10 ел рәттән күпер төзеп йөрүчеләр дә бар. Араларында Күкмара, Арша, Әтнә, Саба егетләре. Алар көн сайын иләренә кайтып китеп йөриләр. Ашау эшүне дә үзләре белән йөртәләр. Шуңа күрә кайда гына эшләсәк тә проблемалар юк диләр алар. Үз эшләрен бик яратып башкаралар. Хезмәт хакында вакытында түләнә диләр. Кирәкле эш бит инде. Күпер изгеш. Электрик газпашик булып эшлим. Эшешей. Оешма әйбәт, зарплатлар әйбәт, начальство әйбәт. Килешеп эшлибез. Тагын әйбәт инде. Алга Алла бисәнде Ходай Тәгалә гомерләрне бирсә, эшебезне Алла бирсә. Шул. Хезмәттәшләр хакында. Хезмәттәшләр бик әйбәт, бөтенесе дә әйбәт егетләр, яшьләре дә, минем яшьтәгеләр дә, алраклары да бергә килешеп эшлибез. Молодцы бөтенесе. Укреплениялар ясыйбыз, күпердә су юмасына, йодырмасына. Откослар. Бу күпернең язмышы начар булгандыр сез килгәнче. Ну, ремонтный күперләр. Шуларны ремонтлыйбыз, ясыйбыз. Россия милли проекты кысаларында күперләрне төзекләндерү буенча шатлык оешмасының эше бу безнең районда беренчесе. Юллар һәм күперләрне төзүгә каралган акча бары тик шушы максатларга гына сарыф ителергә тиеш. Эштә проблемалар юк дидек. Бары тик күперне тулысынча явып эшли алмыйча, икегә бүлеп эшләүләре генә эшне бераз гына озынайта аларның. 42 метрлы бу күпернең мөһимлеге бәхәссез. Ул Саба ягыннан йөрүче бөтен техниканы М7 трассасына алып бара. Юллар тормышта кан тамыры ролен үтәсә, ә күперләр аның йөрәге бит. Күперне төзеп бетергәннән соң, аның ике ягындагы 24 метр араны асфальт белән түшәп куюда күперчеләргә йөкләнгән. Илгә кыю уллар, батыр йөрәкле ирләр тәрбияләгән әниләр, хатын-кызларга дан. Кичә районыбыз мөхтәсибәте хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларның якыннарын Эльвина ресторанына җыйды. Алар өчен табын корылды, ил көннәр тынычлыгы, иминлеге, хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар исәнлеге өчен күмәк, дуга кылынды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Күркәм мәҗлеснең кунаклары да күркәм. Алар олы йөрәкле әниләр, сабыр ханымнар. Газиз уллары, сөйекле ирләре бүген хәрби хәрәкәтләр барган Украина җирләрендә ватан алдындагы бурычларын үтиләр. Ил көннәрнең тынычлыгын, шатлыклы күрешү көннәрен көтеп яшибез безнең һәрберебез. Дугага күтәрелгән куллар да бары шул теләкләрдә. Саба районы мөхтәсибенең оештыру эшләре буенча урынбасары Гүзәл Шарифуллина сүзләренә караганда, шушы очрашуга әниләрне җыеп, аларны күмәк дугага чакыру төп максат була. Әниләр дугасы иң көчле дуга. Бу мәҗлеснең максаты шушы әниләрне, хатыннарны җыеп, күмәкләшеп дуга кылдыру. Менә безнең битендә дин буенча шундый хадис тә бар. Мин хәсезгәнне түгелгә әйтә алмыйм инде. Яңгыр яуганда мусафир кеше һәм ана дугасы кире кайтарылмый. Менә бүген без шушы әниләрне җыйдык мәҗлескә, бөтенебез бергә күмәкләшеп дуга кылыр өчен, илләребез тыныч булып, балаларыбыз исән сау, ирләребез яннарыбызга исән сау кайтсыннар дип инде. Менә төп максаты шундый. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов әни ханымнарга түземлек теләде. Аларны район җитәкчелеге кайгыртып торуын да әйтте. Барыгызга түземлек, сабырлык өчен зур рәхмәт. Йөрәкләребез тиз арада шушы сугышлардан җиңүгә алып кайтсыннар, исән сау кайтсыннар. Инде бүген бергә аралашырга, шундый күркәм мәҗлескә җыелдык. Барыгызларга, бер-беребезне таңларга, инде проблемалар да юк түгел, бер-беребезгә җиткерергә, үзебезнең яктан инде ярдәм итә алганча ярдәм итәргә тырышабыз. Әлбәттә сораулар юк түгел, барысын да хәл итеп тә булмый. Мәрҗәгатьләрегез булса, мин таңларга әзер, үземнән булмаса, эскәрәк җиткерәмен. Барыгызга тагын рәхмәт әйтәсем.
Бүгенге мәҗлисне үтемле вәгазьләре белән Райнур хәзрәт Газизов алып барды. Ул Кукмара районыннан үзе дә 3 мәртәбә гуманитар ярдәм белән хәрби хәрәкәтләр барган урыннарга бара. Татарстаннан мобилизацияләнгәннәр белән очраша, алар белән барсында үз башыннан кичереп 18 сәгать окопта да ята. Анда да егетләребезне үзенең үгет насихатлары белән рухларын ныгыта. Анда баруымның сәбәбе, минем анда туганнарым да юк, минем анда әйтегендә белгән кешеләрем дә юк. Мин үзем хәзрәт буларак бүгенге көндә дөньяның кая барганын, нәрсә булганын аңлар өчен һәм кайтып шушында безнең халкыбызга аңлатыр өчен, чөнки бит инде төрле имеш-мимешләр йөри, булай икән, тегеләй икән дип инде. Инде үзем күреп кайткач, монда кайткан кешегә Ondan кайткач инде монда аңлатырга була нәрсә булганын, ничек икәнен, дөресме, юкмы икәнен, хәләтләрен, аты бит инде анда китә, ашавы да юк икән дип ялган сүзләр китә. Шуңа даган барып кайтып, үзем менә шуңа инанып кайтырга иде. Төп сәбәбем һәм даган инде икенче сәбәбе ул да булса инде егетләребезгә һәрвакытта даган без әле анда вагазда сөйләп кайтабыз бит. Алар үгет насихатта бирәбез. 30 минутлык ким дигәндә барган саен очрашу, алар белән бер кат инде әңгәмә, сорау, җавап дип әйтик инде. Алар аңа да сөенеп калалар инде. Хәзрәтнең тормыш, яшәеш, рухи, материаль кыйммәтләр турында сөйләгән сүзләрен аналар бирелеп тыңлады. Ата-ана, бала хакы берни белән дә чагыштыра алмаслык төшенчәләр. Авырлыкны да, җиңеллекне дә кеше йөрәге күтәрә. Сабырлар гына мактала. Менә бу табын тирәле җыелган әни, ханым, апаларны бала хакы берләштерә. Яннарында булмаган улларын, ирләрен көтү якынайта. Алар телефоннарда да бергә көтәбез исеме белән төркемнәр булдырып аралашалар. Авыр вакытларында бер-берләренә терәк булып, киңәш, табыш алышып, биразга булса да онытылырга тырышалар. Газизләре исә бер генә минутта башларыннан чыкмый. Алар бары тик көтәләр. Минем Ирек исемле малаем. Ул китте декабрьнең 15-е сугышка ук. Экспода торды 2 ай Казанда. Хәзер инде менә 1 ел була инде. Хәбәрләшеп торабыз, отпускка кайта алмады инде. Мама борчылма, все хорошо ди, все әйбәт, бар да әйбәт ди. Мин шуңа да сөенәмен инде. Үзе киткәч, малай армияга китте. Ул Кировский областька эләкте. Аны теге мобилизациядә булган, аларны бик еракка җибәрмиләр. Исән сау кайтсыннар, бар солдатлар да. Мин Ходай нидә торамын, дагада торамын алар өчен, барсы өчен дә. Кем булсын анда, русмы, милләте кем булса да, бар да исән кайтсыннар. Мин теләктә торам шушылай аларның. Исән сау кайтсыннар. Мин куарт инде, миңа 75 яшь. Хәзер улыма 45 яшь. Узатулар бик авыр булды. Бик авыр. Исән сау кайтсыннар. Бәхетләре алда торсын, гомерләре алда булсын. Менә шу. Менә безнең бик бәләкәй генә бер авылдан 5 егетебез сугыш кырына китеп бардылар. Алар хәбәрләшеп торабыз алар белән. Шалтыратып тырышабыз. Гел-гел булмаса да шалтырап хәбәрләрен, хәлләрен ачлармы, туклармы, сулары бармы сорашып торабыз инде. Ятарларына да үзләре урын әзерлиләр. Хәлләре бик әйбәт булмаса да әйбәт дип җавап бирәләр инде. Бар да нормальный, яхшы бездә диләр инде. Үзләренекен үзләре генә беләләр инде. Ярар исән сау булсыннар, башлары исән булсын, исән сау вереп кайтсыннар. Минем улым Гергунов Руслан Сергеевич 25 сентябрьдә киткәннәр. Бер тапкыр хатыны үлде, аны күмергә кайтты. Хәзер вакытта Саратов, Сватово дигән җирдә сугышта. Шуны көтәбез. Мен аның 3нче группа авыру баласы бар. Опекунство, мин шуны баланы карап үстерәм. Шундый хәлләр. Исән сау әйләнеп кайтсыннар. Сугышлар бетсен, дөньялар тыныч булсын, без дә исән сау булыйк. Шул көтәбез инде, көтәбез. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз барсындагы. Минем иремне мобилизовать иттеләр сентябрь аенда, октябрь аенда танковыйдан китте, ноябрьдә сугыш эшенә кирип китте. Элемтә бар, посылкалар җибәреп торабыз. Барысы дагын әйбәт диде, авырлыклар башта булган, хәзер инде әйбәт дип әйтә инде. Кызыбыз белән Алла бирсә, исән сау кайтуын көтеп калабыз. Отпускаларга кайтып китте, менә кичә китте отпускадан.
Көрішерге насип болды, Аллаға шүкір. Менә үзең күргәч, танышлап калдыңмы инде? Тагын бер озатулары ничек булды? Озатулары авыр булды, ләкин аны күргәч, күңелләргә, йөрәкләргә рәхәт булып китте инде. Баласы белән танышты, ул киткәчтән балабыз туды. Зато баласы белән күңеленә юаныш алды инде. Менің улым мобилизация бойынша сентябрь азагында Казанга алып киттеләр инде. Анда 1-2 ай тордылар. Шуннан бирле сугышта һәр вакыт инде нитеп торабыз, хәбәрләшеп торабыз инде. Әни мин дә бармагач кем барырга тиеш инде ди. Үзе теләп, иптәшләрен ташламыйча кайту, качып кайту нияте дә булмады. Бернинди андый ниятләре юк инде. Аллага шөкер, исән-сау җиңеп кайтсыннар. Һәр көн инде теләк телим инде. Укыйм инде белгәннәремне. Исән-сау кайтып, үзенең семьясы белән торсын, балалар ятим булмасын дим инде. Һәр барчабызныкы да исән-сау кайтсын дип, һәр бер кеше өчен дә теләргә кушкан бит инде. Менә шулай яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Ничә тигенде илгә килгән хәсрәт. Аннан качып калып булмый. Бердән булсак кына җиңәбез бит. Бердән булырга кирәк безгә барыбызга да. Җылап та эш бармый, җыламаска да кирәк, тормышта итәргә кирәк. Без балаларыбыз, без җыласак аларга читен. Без җылап ятып, үзем дә җыламаска тырышам, кайтса да 2-3 мәртәбә инде отпускка кайтып китте, бик хөрмәт итәләр. Анда инде күбесенчә повар булып эшләде, иптәшләрне ашарга пешерде, бар эшкә дә кулы ята. Бик тә нитеп эшләде дип мактыйлар инде иптәшләре, Илнар абый гына дип торалар инде. Менә шул миңа шул сөенеч инде, Аллага шөкер. Күңел түрендә балалар өчен горурлык та яши әниләрнең. Аларның улларына үзләре тарафыннан бирелгән дөрес тәрбия асылы бит бу. Раббыбыз кешеләргә файдалы булыгыз ди. Гомерләрне үкенмәслек итеп узарга чакыра. Үкенешкә бирелгән гомерләр генә булмасын. Хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Милләтемнең якты кояшы син. Шушы шигар белән Иләбәр авыл җирлегендә көрәш турниры үтте. Ул Иләбәр авылы егете Саба районы миграция бүлеге начальнигы Айсаф Галиевның якты истәлегенә багышланды. Батыр якташыбыз бу елның 1 маенда Украина җирләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә фаҗигале рәвештә һәлак булды. Спортның көрәш төрендә чыныккан Айсаф Галиевның исемен көрәшчеләр шушы турнир белән дә мәңгеләштерү кирәклеген әйтәләр. Беренче турнир якташлар белән бергә 6 районны берләштерде. Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Айсаф Галиев бездән хәзер дуга гына көтә. Аның рухларын изге сүзләр белән шатландыра алабыз. Мәдәрис хәзрәт Гыймранов көрәш турнирын Коръән аятләре укып ачып җибәрде. Батыр райондашыбыз белән горурланып, аның гаиләсенә ил көнгә иминлек, күкләргә тынычлык теләп, куллар дугага күтәрелде. Айсаф Айдар улы райондашларын, коллективын, җитәкчеләрен, киләмдәш дусларын бүген менә шулай рәсемнән генә күзәтте. Милләтемнең якты кояшы син диеп, аның исемен мәңгеләштерәләр. Шигъри юлларда сагыну ачысы, горурлану хисләре, аның җиңүләр истәлеге, диплом, грамоталар. Айсафны югалту гаиләсе өчен генә түгел, район, республика өчен дә зур кайгы. Кыска гына гомерендә ул олы эшләр эшләргә өлгерә. Россия Эчке эшләр министрлыгы идарәсенең Казан шәһәре буенча 6 номерлы Савиново оператив пунктында тикшерүче булудан Саба районы миграция бүлеге начальнигы вазифасына кадәр хезмәт юлы үтә.
Россия Ички эшләр министрлыгының за отличие в службе 3-нче дәрәҗә медале һәм за отличную службу в МВД по Республике Татарстан күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Ойсаф Галиев бу елның 1 маенда Украина җирләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә фаҗигале рәвештә һәлак булды. Бу югалтуның ачысын көрәш турнирын ачу тантанасында катнашучылар үз чыгышларында да бүлеште. Барыгызга да рәхмәт килгәнегез өчен, Ойсафны хөрмәт итеп килгәнегез өчен, аның гаиләсен хөрмәт итеп килгәнегез өчен, әтиәнисен хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Ойсаф инде яшьтән көрәш белән шөгыльләнде, спорт белән тәрбияләнде. Алдагы тормышында чын иратларга хас булган хезмәт юлын сайлап, ахыргы көненә кадәр шул хезмәт юлына тугры булып, ахыргы көненә кадәр илебезнең алдында бурычын үтәгән ир-егет, чын ират, чын мәгънәсендә үзебезнең үсеп килүче буынга үрнәккә куярлык егет. Менә шундай егетләрбез булганда, безнең инде киләчәгебез бар дип әйтәсе килә. Сез дә бүгенге көндә көрәш белән шөгыльләнәсез, спорт белән чынлыгысыз. Менә шундай спорт белән шөгыльләнгәндә генә инде ул әйтәсе килә, менә шул Ойсафның тәрбиясе, әтиәнни тәрбиясе, спорт тәрбиясе үзенең күпме генә авырлыклар булса да, сынмыйча, шушы ахыргы көненә кадәр үз юлыннан барып, шушы бурычын үтәп, ул безнең арада кеше булып калды. Ойсаф менә үрнәк егет, спортта да, әти буларак та, эштә дә, хезмәттә дә, төрле якта менә үрнәк кешеләр бар. Шулардан үрнәк алып, тырышып матур итеп укырга, матур итеп эшләргә, тырышырга кирәк, әти-әниләргә алмаш булып, инде кемдер без Саба районына, кемдер Кукмара, кемдер Татарстанны горланып яшәргә насип булсын. Был человек, он прошел даже человеческий. До сих пор язык не поворачивается говорить о прошедшем времени. Не знаю, низкий поклон родителям, что воспитали такого сына, мужа, отца. Он всегда будет в наших сердцах, всегда в нашей памяти. Спасибо. Менә монда килгәнбез икән, шушында катнашабыз икән, әлбәттә инде ул менә Ойсафны зурлау, аның гаиләсен зурлау, аның хезмәтен зурлау һәм әлбәттә аның шәхесен зурлау дип күз алларга китерәк. Дөрестән дигән Ойсаф бик булган хезмәткәр булды, ул хезмәтен яратты, ул гаиләсен яратты, гомумән ул тормышны яратты. Әйтелә кирәк, ул дөрестән дә якты йолдыз булып янды, матур итеп яшәде һәм кызганычка каршы якты йолдыз булып китеп тә барды безнең арабыздан. Biz инде аны онтырга тиеш түгел, без аны онытмыйбыз. Алла бирсә, моннан соң да ул безнең һәрвакытта күңелләрдә булачак, безнең йөрәкләрдә булачак. Тормышны бик яратучан, бик тә ни скандальный көрәшләр арасында бит инде төрле характерлы кешеләр бар. Мин менә Айдарның үзем белән көрәшкәндә дә, башка кешеләр белән көрәшкәндә кеше җиңелми кала алмый инде, ул җиңелгән вакытлары буламы, җиңгән вакытлары буламы, бер вакытта да эмоциядан чыгып, ах вак дигән бер сүзендә ишеткәнем булмады. Телевизордан ишетүгә Ойсаф дип мәйтәм бу шуның улы дип сразу минем башка китереп сукты. Менә без аны белән братнарик әтисе белән күреп сөйләштек. Язмыш шулай булгандыр инде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Аннан соң инде зур рәхмәтне әйтәсем килә бу ярышны оештыручыларга, хуҗалык җитәкчесенә. Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясе башкарма директоры Марсель Тахиров бүгенге турнирны оештыручы, башлап йөрүче, игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зариповка рәхмәт хаты да тапшырды. Алмаз Зөфәр улы аның теләктәшлегенә кушылган район башлыгына, иганәчләргә һәр кайсына ихлас рәхмәтле. Барыгызга да матур көрәш, травмаларсыз ярышлар, килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен һәм шулай ук бөтен спонсорларга бик зур рәхмәт. Ойсафның әтисе Айдар Галиев улының якты истәлеген мәңгеләштерүче башлангычны хуплый. Ул үзе дә күп тапкырлар республика чемпионы, призеры, спорт ustaсы. 11 тапкыр районның баш батыры булып калган көрәшче. Бу ярышны башлап йөрүче безнең Алмаз Зөфәр булды. Аңа үземнең рәхмәтемне җиткерәм һәм район җитәкчеләренә һәм менә монда килгән көрәшче егетләргә һәрберегезгә бик зур рәхмәт. Исән сау, матур итеп, көрәшләрне уздырып, башлап җибәрик, Аллага тапшырып. Галиевлар көрәшчеләр нәселе, ярышларны ачып әлемне бер туганнар Айдар Азат Галиевлар күтәрде.
Бүгінгі турнирға Соба, Орша, Мамадыш, Кукмара, Болташ, Теләші районларының шын күреш ұсталары келді. Кілемге барысы 60-лап спортшы шықты. Олар 60 килограммнан башлап 130 килограммнан юғары өлшеуде бил алышты. 2 әйләніш, 2 жеңуге қадар кілемде бұлдылар. Мен бұл ярышның тегі башланып кетуінен бик те қанағат. Менімше бұл керек, бик орынлы ярыш деп санаймын. Ең бірінші болып кілемде бил алышқан Болташ районы батыры Ильяс Юсупов бүгінгі турнирны бик юғары дәрежеде ұйыштырылған дейді. Шын күреш ұсталары белән бил алышу аны шатландыра. Ул үзе дә 2021 елда Татарстан чемпионы, аннары Россия чемпионы була. Хәзерге вакытта Олимпия резервында белем ала. Көрәш белән 12-нче ел китте инде менә, 13-нчесе китте инде Лаберсана. Бу елны менә Бірінші тапқыр келдік Сабан тойға. Бірінші крокта башлап жібердім күрешні. Инсаф деген күреші білән башта күрешкен жоқ еді әлі. Бірінші тапқыр күрештік. Жиндем мына екінші крокқа шықтым қазір. Дашы күрешесі бар. Икшермә авыл җирлеге башлыгы Алмаз Биккинин галстуклы эше белән бергә спортны да тигез күреп алып бара. Көрәштә ул бил бирмәс батыр. Бүген дә беренче әйләнештә көндәшен җиңеп алга узды. Көрәшәм 70 килограмм үлчәвендә. Инде бу ярышка килмичә булмый, чөнки менә дустыбыз Айсафны бик яхшы мин беләем. Бер килемдә көрәшеп үстек дип әйтсәк тә, ул миннән олырак булса да, абыйларын, әтиләрен бик яхшы беләм. Шуның истәлегенә инде шундый ярыш булгач калдырмыйча килмичә булмый. Шуңа күрә инде менә искә алып Айсафны менә шуны хөрмәт итеп, шул ярышка килдек. Алла бирсә, исән сагыннан әймгән мишәгенә күрешеп кайтырга насыйп итсен инде Аллаһ Тәгалә. Ярыш бик күңелле бара. Хайран зур веслар, төрле районнар бар. Монда Арча, Теләшә, Кукмара район, Балташ районнар майлары бар. Шуңа күрә бик көрәш бик матур бара. Бүгенге ярышларның югары дәрәҗәдә узуы өчен янып киеп йөргән Алмаз Зариповның теләкләре чынга ашты. Аның якын дусты өчен генә күңеле китек. Яшьтәше, күршесе, янәшәсендә юк. Айсафның юклыгын без инде капкадан чыгуга, безнең өйләр кара-каршы Айсафның юклыгы, һәр вакытта без бергә идек, һәр вакытта без аралашайык. Аның инде менә 2 баласы, без семья дуслары идек. 2 баласы күз каршында үсә. Инде көн сайын, күрешкән сайын, өйгә кайткан сайын без Айсаф һәр вакытта истә. Һәм ул шулай булып калачак та. Без инде менә шушындай батыр җегетләр, булган җегетләр, үзеннән соң бик күп эс калдырган җегетләрнең истәлекләре мәңгелек булырга тиеш. Шушы хисаптан инде менә еллык турнир, көрәш турнирын шуңа багышларга дип ният кылдык. Ниятли эш таркалмый, башлангыч матур бурылыш алды. Бүген күпме спортчылар очрашты, аралашты. Тамашачылар тәэсирле уен күзәтте. Киләмдә шын көрәш тантана итте. Айсафның рухлары да шат булып бу манзараны күзәткәндер. Һәркем бу турнирдан киләсе турнирга кадәр диеп саубуллашты. Физкультурачылар көне Совет чорыннан мирас булып калган күп санлы бәйрәмнәребезнең берсе. Ул 1939 елдан башлап билгеләп үтелә. Спортчылар, тренерлар, физкультура укытучылары, шушы тармакта хезмәт куючылар, кыскасы физик культураны, спортны, сәламәт яшәү рәвешен яратучылар аны үз бәйрәмнәре итеп саныйлар. Безнең районда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Һәм алардан файдаланучыларның уңышлары да бик күп. Физкультурачылар көне уңайыннан спорт мәктәбенең эшчәнлеге турында алдагы хәбәребез. 2000 елдан бирле эшләп килүче спорт мәктәбендә 26 тренер 800-гә якын балага физик тәрбия бирә. Биредә спортның 14 төре буенча түгәрәкләр эшләй. Тагын билбаулы көрәш һәм сумо буенча да тренировкалар үткәрергә җыеналар. 50ләп спорт мастеры һәм кандидатлар, беренче разрядлы спортчылар, 6 Татарстан Республикасының атказанган физик тәрбия хезмәткәре белән дә горурлана ала бу мәктәп. Татарстан Идел буе Россия беренчелегенә үткән ярышларда катнашу һәм оту бик зур дәрәҗәдә Соба спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов. 21 январьдан алып 27 гадәт Казанда үтте специальная олимпиада. Инде бу фигурное катание буенча. Бу инде безнең беренче тапкыр Казанда булды. Менә безнең бер фигуристыбыз беренче алды. Моның тренеры Анна Владимировна инде. Бу
бик узак тренироваться итте, молодец, именно нәтиҗәсе булды. Чаңгычыбыз Минигулов Рушан быел инде бик күп яшьләр катнашып тоже беренче урыннарда яулады. Шулай ук боксерлар безнең бик күп яшьләр катнашып тоже беренче урыннар алып кайттылар. Шулай ук безнең көрәшчеләребез вольный борьба да занимался тренерләребез мин бөтенесен әйтеп бетә алмыйм. Бик күп кенә нәтиҗәләр, результатлар алдылар. Мен аларга дальнейшем дагы уңышлар телим. Спорт белән шөгыльләнү зур нәтиҗәләргә ирешү өчен генә түгел, беренче чиратта сәламәт яшәү рәвешен киң тарату, саулыкны ныгыту. Җитәкчене замана балаларының сәламәтлек торышы да бик борчый. Элек инде 20 ел тамазат дип әйтик. 20 баладан, скажем так, бер 10-сыннан ясап булай перворазрядниклар, мастерлар анда дип әйтик. Менә бүгенге көндә дөресен әйтергә кирәк, тегел мактанып булмый. 20 баладан беренче ясап булмаска, потому что хәзерге заманда балалар бик слабый килә, бик слабый. Инде без хәзер инде күбебез бәләкәй саиктан башлап кернәп заниматься башладык, потому что менә периодный ялидерме ул, лидерме, чтобы баланы, бөтен баланы, конечно, чемпион ясап булмый, но менә физически развитие яктан балалар бик слабый. Шуңа күрә тренерларның эшенә ул бик каты камашаулый. Элек, например, одаренный балалар күбәйә. Хәзер бөтен нәрсә бар бүгенгә. Зданиялар да бар, имиттер да бар. Ну бүгенгә уже сау сәламәт балалар бик аз. Динар Башкиров дзюдо һәм самбо буенча тренер. Ул биредә 6 ел эшләй. Туры сүзле Гадел Рифат Риволевич белән эшләве җиңелде ул. Мен Шалуда Поволжская государственная академия физического спорта туризма бетердем, аннан соң Казанда укыдым. Шуннан соң инде монда эшкә орнаштым. Ну, балалар белән без төрле сөрнәләрдә катнашабыз, республика һәм Россия уровенендә катнашабыз, орыннар алалар. Тэквондо белән 2001 елдан бирле шөгыльләнеп була. Тренер Ринат Әхмәтшин спортның бу төренә мәкүббән. Ярышырга йөрибез. Республиканский, районный. Баштагы балалар белән, уллар белән чыккан Россия хәллегендә, но пока бу балалар белән кирәк. Бар белән эшлибез, эшигенә башладык. Өметләр, конечно, балалар зурдан. Бик талантлы балалар да бар, акыллы балалар, тәртипле балалар, спортны сөйдергән балалар. Киләчәктә дә шулар белән эшләп, улы нәтиҗәләргә беришкә яссын инде аларса. Шулай итеп, үзебезнең коллегаларны, физкультурника төне белән котлыйм. Исәнлек саулыкларга, тазалык байлыкларга. Илдар Ермалаевның тренерлык стажы 17 ел. Көрәш белән малайлар Собаның үзеннән һәм Собабаш, Сатыш, Яулаштау, Иләбәр, Мамалай авылларыннан килеп, атнага 5 тапкыр шөгыльләнәләр. 2000 елда инде Казан дәүләт педагог университетының физик тәрбия факультетын бетердек инде. Ондан соң шулай ук мәктәптә менә шулай ук физик тәрбия бирү дәресләрен балаларга өйрәттек инде, физкультура дәресенә кердек. Шул ук вакытта инде көрәш түгәрәген балаларның көрәш төрләренә өйрәттек инде. Менә бүгенге көндә дә шул балалар белән эшлибез. Инде эшләү дәверендә дә барбы әзмә-күпме результатлар бар, юк түгел дип сәктә була. Инде барбы дөнья чемпионнары, Россия чемпионнары, шулай ук Татарстан чемпионнары әзерләргә ирештек. Кара каршы көрәшнең барлык төрләре дә бүгенге көндә бик актуаль. Аның белән шөгыльләнүче малайларда кичкенәдән үк ныклык, үз-үзеңә ышаныч тәрбияләнә. Бу единоборство кешегә бирә, беренчедән уверенность. Иң самый главный уверенность, что ул кеше башына чык калмый ул. Ул үзенең сүзен әйтә торган була. Шуңа күрә мин инде пользуясь случаем әтиәниләрне әйтәрем, чтобы алар бүгенгә наш единоборство балаларын бисеннәр. Хәзерге балалар өчен бик кирәкле бер бу. Тем более менә армияга бараткан җегетләргә особенно алар заниматься тиеш дип уйлыйм мин. Бокс буенча тренер Рамил Сәетов өчен спортның эчендә кайнаучы Рифат Хисамов күршесе генә түгел, хезмәттәше, остазы һәм җитәкчесе дә. Ул боксны 1995 елдан нәкъ менә күрше абыйсы тәкъдиме белән үз итә. Беренче мәртәбә шул пастасы посвященный турнир ясады Собада. Үзеринlik ясап, спортчылар белән үз эшләп, ясады. И укулар беткәчтән, интергәчтән, әйдә тренер булып кайтмыйсыңмы дип 2000 елда мине тренер чакырды монда. 2000 елдан бирле тренер булышым.
Бу залда спорт мастерлыгына кандидат 10 тапкыр Татарстан Республикасы чемпионнары Нияз Нигъматҗанов, Ойрат һәм Айдар Хисамовлар шөгыльләнгән. Ә менә Дилүс Фатхуллин бокс дөньясында билгеле шәхесләр Миша Алаян һәм Дмитрий Бивол белән бил алышкан егет. Якташыбыз 3 ел Россия җыелма командасында була. Шушында йөреп мин нәрсәгә аңладым. Дөнья күрдем дигәндәй. Республикада йөрдек бөтен, Россиядә йөрдек күпме, чит илләргә дә чыктык. Бу спорт түренә бик зур рәхмәтле мин. Илфат Револичка, Рамил Абдраховичка. Спорт, физкультура һәр вакытта кирәк. Һәрбер кеше тонус атырга тиеш бит инде. Безнең Рәис Нургалиевич Минханов әйтмешли, безнең Савада спорт түре бик көчле, рәхмәт аңа бик зур. Ул безнең Саваны күтәрә, спорт түрен. Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә бик кирәк. Үзең өчен и киләчәктә шушы спорт түрендә профессионал шөгыльләнәсе килсә, ул бик булыша. Эшмәкәр Динар Хәзбетдинов буш вакыты булганда спорт залына ашыга. Ул һәр чак формада булырга теләгән яшьләргә бокс белән шөгыльләнергә киңәш итә. Бокс белән үзем беренче класстан беренче класска хәтлек шөгыльләндем. Кандидат мастера спорта. Биш тапкыр Татарстанны җиңдем, Поволжьены җиңдем. Так, Россиядә 3нче урында калган булды. Ә менә хәзерге көндә Саба аграр көллиятендә белем алучы Ислам Сәетов киләчәген дә спорт белән бәйләргә тели. Хыялы тренер булу. Бокска килгәндә духави төш кирәк, физ көч белән шөгыльләнергә кирәк. Тренерлар барысына да өйрәтте. Көчлекне кай җирдә кулланасын. Духави төш курыкмаска өйрәттеләр. Барысына да яшәргә нитерә бөтенесен өйрәттеләр. Минем уңышлар кандидат мастера спорта, чемпион Татарстана 4 мәртәбә, ЦСФСО Динамоны җиңдем, Хайран Россия якларына җиңеп кайткан булды. Әмир Адель Зөлфәт бокс белән әле ел ярым тирәсе генә шөгыльләнсәләр дә уңышлары бар. Әмир мәсәлән Татарстанда 2нче урынны яулаган, Идел буе ярышларында да катнашкан. Тренерлары Адель белән Зөлфәткә дә зур өметләр баглый. Рамлау белән Рифат абый яңа приемнар өйрәтә һәм ярышларда җиңәргә булыша. Мин бокс түрен сайладым үземнең самозащита өчен һәм көчле булыр өчен. Мин 3нче класстан йөрим. Миңа бокс сәламәт булырга булыша. Бүгенге көндә спорт белән шөгыльләнү норма булып саналу сөендерә. Физкультурачылар көне сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга йогынты ясаучы чараларның берсе. День физкультурников, физкультура сөючеләр көне. Шуңа уңайда инде мин котлап китәсем килә. Бөтен ветераннарны беренчедән кемнәр гомер буе заниматься иткән физкультура белән, спорт белән, ага самый главный саулык, сәламәтлек, семьяларында бәхет. Алар тормышларында әйбәт самый главный и самый главный здоровье счастье благополучия. Августның эссе көннәрен менә шундый яңалыклар белән озатабыз. Атна информацион программабыз ахырына якынлашып килә. Бүгенге чыгарылышны сез экрандагы сылтама аша YouTube каналына да кирип карый аласыз. Алдагы ял көннәре күңелле вакыйгаларга бай булсын, нәтиҗәле, файдалы узсын. Бүгенгә сау булыгыз.